Марс әфәнди, инде без Татарстандагы, Казандагы татарларның ничек һәм ни рәвешле яшәгәнен күрәбез, беләбез. Тверь өлкәсендәге татарларның хәле ничек? Тверь өлкәсендәге татарларның эшләре тоже бик яхшы, Аллага шөкер. Барыбыз да эшлибез, яшибез, шулай, в общем, әйткәндә инде. Вот, әзрәк, ну, тирәнрәк караганда, безнең эшләр күп инде, особенно быел 20-нче елны, узган ел, быел да шундый җиңел түгел. Ул җиңел түгел дип зарланырга ярамый. Ул кызык, яшәргә кызык, безнең эшләрне эшләргә. Вот, шундый. Ну, в общем, тормышның авырлыгына зарланырга ярамый. Вот, Аллаһ Тәгалә кирәк нәрсәне барсын да биреп тора. Вот, шулай итеп яшибез. Мин бит Тверь өлкәсенең автономиясының председателе узган елның апрельдән бирле. Шул апрельдән бирле менә бер елдан әзрәк вакытта эшләдек. Бу даже катлаулы заманнарда эшләр эшләдек. Безнең хәзер бар мәдәни үзәгебез бар. Вот, без аны үзебезнең Тверь өлкәсенең татарларының ие дип сайлыйбыз. Татарлар иле булу, киле булу диләр. Вот, шуның өчен безнең хәзер иебез бар, шунда җыелабыз, шунда сөйләшәбез, шунда киңәшләнәбез. Шулай итеп, үзебезнең артистлар да бар, җырчылар да бар, гармонистлар да бар, баянистлар да бар, вот, тарихчылар да бар, барсы да бар. Татарлар, в общем, шулай итеп әкренле яшибез, эшлибез, вот, барсы да бар. Хәзер безнең менә бу безнең мәдәни үзәгебез булу, ул тагын юллар ача. Вот, юллар ача. Монда хәзер безнең конгресс, татар конгрессы да булышып тора, Казан булышып тора, федеральная автономия булышып тора. Шулай итеп, ну, в общем, шундый эшләр. Инде 2002 елда Тверь өлкәсендә якынча 7000 татар булса, инде 2010 елга җанисәп вакытында алар саны кими, 5800-дән әзрәк кенә артык. Менә нәрсә белән бәйле дип саныйсыз шушы татарлар санын кимүнең? Бу әйберне мин аны бәйләп санарга була шундый әйбергә. Татарлар, күп татарлар, үзе татарларның балалары, татарларның анаклары булса да, татарлар үзләре татар дип санамый башлый. Вот, шуның өчен аныта башлый. Ну, смешанные браки, вот, культурадан ерагару, культура безнең традицияларны, обычайларны анытабыз. Шуның өчен перепись вакытында халык үзе татар дип язмый. Вот. Алар уялалармы, нәрсә белмим, нәрсәдәндер килеп чыгадыр инде. Татар телен белмим диеп, мин татар дип әйтергә уялалар халык. Вот. Хотя ул бит самый главный, ул бит мин татар дип үзең эчеңдә тыю самый иң мөһиме. Вот. Шулай итеп, менә без хәзер шуның турында әйтмичә ярамый. Без хәзер проект җибәрәбез. Проект ул Якшәмбе мәктәбе безнең эшли башлый мәдәни үзәктә. Без эшләдек, узган елгы грант буенча эшләдек курс лекций. Вот, бер елга рассчитанный, бер елга. Вот, хәзер бер ел буе һәр якшәмбе без лекциялар уздырабыз. Лекция история татар, культура, традиции и обычаи татарского народа дип атала. Без аны урысча укыйбыз, укытабыз, укырга сорадык Казандагы тарихчылар, лекторлар. Вот, менә беренче 2 лекцияга Казаннан лектор килеп
шунда укырга тиеш, вот укырга жыйына шундай ният бар. Вот. Менә шул курс лекция белән без татар халкыбызның, Тверь өлкәсендәге татарларның яннарында үзләрен татар дип тыярга, горурланырга тиеш дип уйлыйбыз. Вот. Менә шул горурлыкны уятсак, вот, кешенең татар телендә өйрәнергә терекләре килеп чыгарга дип уйлыйбыз. Вот. Безнең халык үзләренең тарихын белми, гореф-гадәтләрен белми. Вот. Шуның өчен менә шул белем халыкка бирергә кирәк. Шул халыкны без бит бик бийек халык, бик акыллы халык, бик матур халык. Аллаһ Тәгалә безнең татар халкына шундый бәрәкәт биргән күп иттереп. Вот шуның бәясен белеп эшләргә кирәк, яшәргә кирәк. Сүздә юк, Якшәмбе мәктәбе ул бик яхшы, тарихны, гореф-гадәтләрне өйрәтү яхшы. Ләкин кеше үз телен белмәгән кеше тарихын өйрәнә аламы икән? Чөнки телне бит гаиләдән, кечкенәдән өйрәтергә кирәк. Мәктәпләрдә өйрәтәләр, ә гаиләдә әтиәни русча сөйләшсә, бу өйрәнүнең бер файдасы да булмаска мөмкин. Менә бу мәсьәләне ничек хәл итәргә мөмкин дип уйлыйсыз? Хәл итәргә дип менә хәзерге яшьләрнең безнең Тверь өлкәсендә яшьләрнең әтисе, әниләре ул 45-50 яшьлек кешеләр, вот, алар татар телен рәтләп белми. Вот, алар аңлый кебек, вот, гаиләләрендә татарча сөйләшмәләр. Менә мин шуның өчен тагын бер мәртәбә әйтәм. Яшьләр минем янга киләләр дә, алар әйтәләр: "Марсовый, Мигус Усманович, безгә поручение эш бирәле" дип. Вот, без татар автономиясенә файда китерергә килибез дип, яшьләр киләләр минем янга. Вот. Менә шул яшьләр, алар татарча бер сүз әйтә белми, аңлыйлар алар, яртысын аңлый, яртысын аңламый. Вот, шулай итеп, менә бу белем биреп, татарның бийек халык икәнлеген аңлатып, шундый белем биреп, ул яшьләр, татар кеше бит английский телен, немецкий телен нольдан өйрәнә башлый бит. Вот. Шулай итеп, татарның теләге булса, татар телен өйрәнергә, ул любой вакытта өйрәнә алган. Вот. Ничек бер язучы әйткән бит, урысча язучысы: "Я бы русский выучил только за то, что им разговаривал Ленин". Да, без хәзер татар халкының, безнең Тверь өлкәсендәге татар халкының шундый теләген уятырга кирәк. "Я татарский выучил только за то, что им разговаривал Габдулла Тукай" дип әйтергә мөмкинлек булса, вот, без өйрәнәбез. Элек татарлар күмәкләп яшәгән, бергә булганнар. Хәзер кызганычка каршы бүгенге көннең тенденциясе ул татарлар сүздә юк. Татарстанда, Казанда төпләп яши, ләкин читтә яшәүче татарлар алар аерылып чыгарга омтыла. Ул Башкириядә, Башкортстанда татарлар башкортлаша дип әйтик инде. Әстерхан өлкәсендә алар җанисәп вакытында нугайлар булып языла. Менә бу дөресме? Һәм менә бу аерылып чыгу нәрсәгә китерергә мөмкин? Дөрес түгел. Менә шуны мин тагын шул әйбер турында әйтәм. Безнең татар халкы ул нигә аерыла, ул нигә бүтән халыкка күчелә, ассимиляция дип атала. Коренной население белән. Вот, Башкириядә башкортлар күптер. Вот, ул башкортлар күп түгел инде, анда кешеләр үзләрен үзе башкорт дип саный торган кешеләр. Вот, Астраханда белмим анда кем тип население кемдер. Вот, безнең Тверь өлкәсендә аңлашыла, ул анда урыслар белән ассимилировали, бөтенесе ассимилировали. Анда кареллар да, чувашлар да, татарлар да, бөтенесе урыс культурасын, урыс мәдәниятен керә.
Вот, аның мин каршы түгел, мәдәни халыкларның мәдәни бер-берсен байлыктырырга кирәк, тиеш. Вот, шулай итеп, шуның өчен безнең бит татар халкының мәдәни гадәтләре шундый бай, шуны безнең татарлар аны белмиләр генә. Шуны белеп, шуларны белеп, белдереп, вот, без аналарны белдерсәк, алар татар халкыннан беркая китми. Вот, алар үзләренең балаларына да, үзләре дә аңлап, мин татар дип, горур булып йөрергә тиеш. Әлбәттә, инде барысы да яхшы булып тормый, мәчетләр, мәктәпләр ачылса да, һәр вакытта күңелне тырнап торган мәсьәләләр, проблемалар була. Менә бүгенге көндә Тверь өлкәсе татарлары өчен нинди кискен проблема бар дип әйтә аласыз? Проблема бер акыллы кеше шулай дип әйткән борынгы заманда. Проблема юк, бар мөмкинлек ачыла. Һәрбер проблема аша любой кешегә мөмкинлек ачыла дип әйткән бер кеше. Вот, шуның турында проблема безнең проблемалар инде бөтен дөньяда кебек, бөтен Россиядә кебек. Эш табып, эшләп, балаларны үстереп, балаларны ашатып, киендереп, шул эшләрне проблема дип санасаң, вот, бөтен гомереңне шул ниләргә туздырып була. Вот, ләкин без шуның өчен эшләйбез дә инде, шуның өчен бергә мәчет белән, дин белән бергә сөйләшәбез безнең татарлар белән. Татарның хәзинәсе ул бит балалар үстерү генә, ашату гына түгел. Вот, менә без үзебезнең мәдәниебезне ял итеп, безнең йырлар йырлап, биюләр биеп, шулай эшләп яшәргә кирәк дип уйлыйм. Аннан соң башка өлкәләрдә, башка төбәкләрдә төрле Россиянең бөек шәхесләренә һәйкәлләр куела. Мәсәлән, Әстерхан өлкәсендә Иван Грозныйга, Явыз Иванга һәйкәл куярга йөриләр. Аннан соң тарихта бит инде шундый русча әйткәндә «Стояние на реке Угре» дигән шундый әйбер бар. Моны Россиянең истәлекле көне, истәлекле датасы итмәкче булалар. Сез менә бу әйберләргә ничек карыйсыз? Ну, ничек карыйм? Мин любой әйбергә аны яхшы карыйм, аны аларга кирәк принимать, руслар әйтмешли, принимать надо. Вот, бер нәрсә килеп чыкмаса да, аның ниндидер файдасы, ниндидер кирәге бар инде. Вот, һәйкәлләр ачып, ну, в общем, мин улай бергә яхшы карыйм. Тверь өлкәсеннән кирәгәнеп кайтсак, әйтеп киттек, өлкәдә татарлар аз. Бу инде татарлар аз яши торган төбәкләрнең берсе. Шул ук Әстерхан өлкәсендә дә якынча 60 мең татар яши. 11 тапкырга дип әйтсәк тә була инде артыграк, әйме? Башка милләтләр тарафыннан киеренкелек, кимсетү юкмы? Юк, анда әйбер юк. Татарлар, шуны әйтәм бит, татарларга Аллаһ Тәгалә шундый бәрәкәт биргән. Татарлар, алар гел тырышчы, эшчәнле халык, аларның ул матур халык, алар эшли дә беләләр, аларның укый да беләләр. Безнең татарлар, алар эшләсә, алар бөтенесе почетный яхшы эшләрдә эшлиләр. Вот, алар руководитель булып эшлиләр. Вот, шуның өчен татарлар өчен аяларга урын юк. Инде мәчет темасын, дин темасын без әзрәк кенә әйтеп үттек. Тверь өлкәсендә инде борынгы җәмигъ мәчете бар. Башка мәчетләр ачу күз алдында тотылмыймы? Яисә молельный дом диләр бит инде, шундый йортлар бармы?
мәчет безнең 110 еллык мәчет, иске мәчет, борынгы мәчет, аны 110 ел элек татарлар төзегәннәр. Вот, ну, ул аның архитектурасы бик матур. Вот, мәчеттә урын җитми. Җомга көннәрдә халык урамда намаз укый, даже урамда да урын юк. Шул хәллек мөселманнар күп Тверда. Ну, ул мөселманнар анда бөтен мөселманнар инде, анда Дагестанда, Ингушта, үзбәкләрдә, азербайҗаннарда, индусларда, гарәпләрдә барсы да бар. Вот, татарлар да, естественно. Вот, ну, пока безнең имам Тагир хәзрәт Сайфуддинов ул совет белән, мәчет советы белән бергә эшне баралар инде, урын эзләп, шундый мәчет төзергә кирәк икәнен бөтенебез аңлыйбыз. Вот, ну, пока ничек дип әзрәк йомшаграк әйтим дип инде. Аның в общем, пока урын бирмиләр. Вот, шулай самый иң мөһиме шул инде. Пока вот урын бирмиләр мәчет төзергә. Инде мәдәният һәм мәгариф өлкәсенә күз салсак, якын тирә төбәкләргә татар артистлары, Казанда иҗат иткән артистлар еш йөри. Менә Тверь өлкәсенә шушы бөек, югары татар мәдәнияте җитәме? Матур татар җырлары, көйләре, сез әйткәнчә гореф-гадәтләре, иске җырларда булсын, ул булсын хәзерге эстрада җырлары да. Менә шушы рухи байлык җитәме Тверь өлкәсендәге татарларга? Ну, җитә, конечно, күбрәк җитсен дип теләкләр бар. Ну, җитә, безгә конгресс татар конгрессы, федеральная автономия, безгә Тверьгә, безнең бәйрәмнәргә, Сабантуй бәйрәменә обязательно, бүтән бәйрәмнәргә моннан Казаннан бийек артистлар килә, бию җырчылар килә. Алар, ну, именно шул бийек мәдәни күрсәтергә тиеш дип килә чакырабыз. Вот, менә кичә сөйләштек татар конгрессында Данис Фанисович белән. Безнең планнарда ният бар, хәзер апрельгә, майга кадәр шундый бер концерт оештырырга Твердә. Вот, аннары киләсе елга Алла бирсә, мәдәни көннәре уздырырга дип планнарга куябыз. Вот, то есть ул бер генә көн булмаска тиеш, ул бөтен татарлар өчен генә дә түгел, бөтен халыклар өчен, руслар өчен да, бөтен кешеләр өчен татарның мәдәниен күрсәтергә. Безнең бит театр мәдәни бик биек, яхшы. Вот, җырчылар, эстрада, алар Мәскәүдә концертлар җыйганда, анда шундый меңнәр кешеләр җыеп, заллар җыялар. Шуның өчен Тверьгә менә шул күбрәк оештырырга телибез инде. Мәгариф өлкәсенә күз салсак, укыту мәктәпләрдә татар теле әйтеп киттек, инде Якшәмбе мәктәбе бар дип, ләкин башка мәктәпләрдә менә гариза язып, татар телен укытуны сорап алу мөмкинлеге бармы? Юк. Безнең Тверь өлкәсендә бер дә татар мәктәбе юк, татар дәресләре юк. Бер нинди мәктәптә дә татар телен өйрәтмиләр. Шуның өчен менә без үзебезнең мәдәни үзәгендә шул татар мәктәбен оештырырга җыенабыз. Вот, ул обязательно булырга тиеш, хотя бүген онлайн дәресләр бик күп үтә. Безнең Мәскәүдәге дуслар да ул дәресләрне оештырган. Вот, шуны да карыйбыз. Казанда монда шундый онлайн дәресләр оештырган. Ну, мин саныйм, ул үзебездә бер нинди менә шул Якшәмбе мәктәбендә булырга тиеш, татар дәресләре булырга тиеш дип уйлыйм. Инде без татарлар дибез, татарлык дибез, милләтчелек дибез. Сезнең өчен, шәхсән сезнең өчен татарлык нәрсә ул һәм чын татар кешесе нинди булырга тиеш? Чын татар кешесе ул
Мен бүгін уже үшінші тапкыр айтам. Аллах Тәгалә татар халкына берген матурлык, жанлык, акыллык берген, эшчәнлек берген, тырышлык берген, турылык берген. Шундый татарлар безнең прямый көчле халык, вот көчле халык, горур халык. Шул сыйфатлар белән, безнең татарлар бөтен җирдә любой эштә алар бийек урыннар алалар. Шуның өчен безнең татарлар бизнес эшләгәндә алар беренче булырга тиеш. Бөтен җирдә эшләгәндә алар тоже артка калмыйлар. Минем карашымда татар халкы менә ул шундый булырга тиеш. Безнең татар халкына әзрәк, белмим, дөрес әйтерменме, юкмы, мине гафу итсеннәр, гаепләмәсеннәр татарлар. Безнең татар халкына әзрәк иманлык әзрәк җитми. Менә шул Аллаһ Тәгалә турында сөйләп кенә, Алла бирсә, Алла теләсә дип, Аллага шөкер дип кенә яшәргә әз бит ул. Аллаһ Тәгаләгә ибадәт кылырга кирәк. Мәчеткә күбрәк йөрергә кирәк. Мөселман булсаң, ул мөселманлык ул бит намаз укырга кирәклеген предполагает. Ураза тотып, бөтен нәрсәне. Калган нәрсәдә Аллаһ Тәгалә шуны әйтә бит. Безнең татар халкына бөтен нәрсәне биргән. Шу мин гел әйтеп торам. Татар халкы ул бийек халык дип әйтеп торам. Мискенләнмик әле, горур булыйк. Горур булуларга ни җитә? Сокланабыз хәтта бөркеткә дә, очса гына күктә, биектә. Син бит халкым бөркет нәселеннән, һич килешми сиңа мискенлек. Дошманнарың хөрмәт итсен дисәң, горурлыгың итсен истәнлек. Матур халык бит без, батыр халык. Күпме исәләр дә калыктык, милләт үлми, горурлыгы барда, горурлык ул безнең таныклык. Яшереп яткырмыйча йөрәкләрдә никадәрле гайрәт, көч барын. Яшик җирдә бер дә кимченмисә, башны биек тотып татарым.